Хәйрле кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Альбина Вәлиева. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Экология соғында. Түбән Камда лаборатория анализы һәм техник өлчәүләр үзәгенең лабораториясы ачылды. Юбилейлы етме, Покров төркеме волонтерлары 2000-нче маскировка шелтәре үргәннәр. Аяк киемнән алып матрасқа кадәр Түбән Кама эшмәкәре ил сакчыларына 180 мең сумлык гуманитар ярдәм сатып алган. Түбән Кама иң яхшы кышкы ишегалды конкурсының финалына чыкты. Районыбыз өчен тавыш бирик. Салкыннар килә. Алдагы көннәрдә нинди һава торышы көтелә? Экология сагында бүген Түбән Камда лаборатория анализы һәм техник үлчәүләр үзәгенең заманча лабораториясы ачылды. Ул федераль әһәмияткә ия булган уникаль объект. Биредә 200 күрсәткеч буенча тикшерүләр үткәреләчәк. Тантаналы чарада Татарстанның экология министры Озат Зиханшин белән Росприроднадзорның Идел Кама төбәк ара идарәсе җитәкчесе Фаяз Шакиров катнаштылар. Теманың дәвамы алдагы материалда. Түбән Кама тарихында истәлекле вакыйга, дәрәҗәле кунаклар заманча лаборатория ачылышында катнаша. Ул Россия табигать күзәтчелеге структурасына керә. Моңа кадәр белгечләр республиканың 3 районында контроль үткәрсә, хәзер 22. Федераль әһәмияттәге объект 2 бүлекчәдән тора. Казанда һәм Түбән Камада. Безнең шәһәрдә филиалын Айрат Шихапов җитәкли. ХПК, соответственно, здесь все оборудование Лаборатория бинасын карап чыккач, экология министры белән Түбән Кама районы башлыгы яңа объектның югары дәрәҗәдә җиһазландырылуына инандылар. Монда һава атмосферасы, су, туфрак составын тикшерү буенча анализлар үткәрәчәкләр. Барлыгы 200 күрсәткеч буенча. Успешной работы, взаимодействия с муниципальным районом. Уңышлы эшләвегезне, муниципаль районы эре предприятиеләр белән хезмәттәшлек итүегезне телим. Түбән Кама районы территориясендә 400 артык объект бар. Бергәләп эшләү нәтиҗәсендә мондый лабораториялар барлыкка килә. Россия табигать күзәтчелеге идарәсе җитәкчесе хәбәр иткәнчә, Түбән Кама районында атмосфера һавасын мониторинглау системасы инде эшли. 5 автомат станция һәм күчмә лаборатория реаль вакыт режимында күзәтүләр алып бара. Мәгълүматларны экология министрлыгына белгечләренә тапшыра. Система шулай ук предприятиеләрдә урнаштырылган локаль мониторинг постларына да тоташтырылган. Росприроднадзор сегодня стоит на страже. Росприроднадзор шәһәребез экологиясы сагында тора. Түбән Камалар сезнең структурага ышанычны белдереп, ярдәмне туялар. Быел Түбән Кама 60 еллыгын билгеләп үтә һәм мондый мөһим объектның юбилей елында ачылуы куанычлы вакыйга булуын ассызыклады шәһәр мэры. Юбилейлы етме Покров төркеме волонтерлары 2000-нче маскировка шелтәре үргәннәр. Бу кышкы вариант, аның озынлыгы 3-6 метр. Хатын-кызлар махсус хәрби операцияның беренче көннән үк фронтка актив ярдәм итәләр. Бу вакыт эчендә алар 36 квадрат метр етме ясаганнар. Төркемдә 50-гә якын кеше, күбесенчә пенсионерлар. Алар көндә эшлиләр. Волонтерларга сез дә кушыла аласыз, цех база креатив индустрия үзәгендә урнашкан. Еспар ойык-баш, 60 тартма кышкы аяк киеме һәм шул ук күләмдә ойык-баш, перчатка, эчке кием. Буларның барысында таҗиклар җәмгыяте вәкиле Далер Кабиров солдатларга дип сатып алган. Шәхси посылкалар диңгез пехотасында хезмәт итүче егетләргә юлланачак. Бу эшмәкәрнең беренче тапкыр гына ярдәм итүе түгел. Моңа кадәр ул халыклар дуслыгы йорты белән берлектә алгы сызыкка 2 партия гуманитар йөк җибәргән иде. Үзенең изге эшләре белән ират мактанмый, иң мөһиме хәрбиләр файдасын күрсеннәр ди ул.
Бірінші майдан Татарстанда метеор пассажир судносы йөри башлайшак. Оның маршрутты республиканың 4 шәһәрен бірләштірә: Қозан, Яршаллы, Чистай, Түбәнкама. Бу юнәлеш туризмны үстерү һәм халыкка уңайлы транспорт хезмәте күрсәтү максатыннан гамәлгә ашырыла. Шунысын билгеләп үтәргә кирәк: метеорга билетны гадәти җәмәгать транспортындагы кебек үк алырга мөмкин булачак. Силер яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8-917 93 73 077. Түбәнкама безнең ишек алдында республика бәйгесенең финалына чыкты. Кайманов урамындагы 11-нче йортта яшәүчеләр бердәм көч белән ел сан ял итү һәм аралашу өчен кышкы мөхит булдыралар. 15 метрлы чыршы бизәп, тирә-якка гирляндалар эләләр. Шуның белән үзләренә дә, күршеләренә дә бәйрәм кәефе бүләк итәләр. Иң матур кышкы ишек алдын бүгеннән 8 февральгә кадәр сайларга була. Тавыш бирү Татар-информ сайтында бара. Җиңүчеләр исемнәре 10 февральдә билгеле булачак. Районыбыз өчен бергәләп тавыш бирик. Моның өчен экранда күрсәтелгән QR-кодны сканерларга кирәк. Татарстанга кабат салкыннар кайта дип фаразлый синоптиклар. Алдагы төндә һава температурасы -23 градуска кадәр төшәчәк. 4 февральдә болытлы көн 16-20 градус суык булыр дип көтелә. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы юлларда сак булырга һәм куркынычсызлык кагыйдәләрен төгәл үтәргә киңәш итә. Әгәр сезгә яңалык ошалса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 1-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.